Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студиядә Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Якыная безнең аралар. Татарстан белән Беларусь президентлары нәрсә хакында сөйләшкән? Минскидан репортаж. 2 килограмм балыкка алданып, гомерләрен куркыныч астына куялар. Может, через Фирса Гамбы там вообще воды сейчас льда нет. Татарстанда без астына китүче балыкчылар саны арткан. Фаҗиганың сәбәпләре нәрсәдә? Руслан Сыдинов төшендә. Кайбышылар социалистик хезмәт геройларына дан кыла. Ул вакытта ат карау, атларны тоту, ул колхозларның уңышы, алга китеше, алардан торган булган. Алтын йылдызлы каһарманнар тормышы турында. Алия Хайретдинова. Бассейнга йөрер өчен медицина белешмәсе алу мәҗбүриме, юкмы? При посещении в бассейне, к сожалению, возможно заразиться многими болезнями. Бассейндагы бәхәсле мәсьәлә турында Илдар Сафиуллин. Президент Рөстәм Миңнеханов 2 көнлек эш сәфәре белән кичтән Белоруссиягә килде. Программасы бик тыгыз һәм эшлекле итеп төзелгән. Заводлар карау, ил җитәкчелеге белән очрашу, җирле татарлар белән аралашу. Бу сәфәр иң югары дәрәҗәдә уза. Берничә сәгатьлек кенә президентны Белоруссия җитәкчесе Александр Лукашенко кабул итте. Ул кадрларны без әле генә Минскидан алдык. У тебя в порядке? Я слежу. Үз чыгышында Александр Лукашенко Татарстанның иң ышанычлы партнер булуын билгеләп үтте. Үсешне саклап калу һәм арттыру өчен яңа мөмкинлекләрне өйрәнергә кирәк диде. Сүз газ ягып эшләүче техника ясау, Белоруссиянең машина җыю предприятиеләренең Татарстандагы Раритек оешмасы белән актив эшчәнлеге турында бара. МАЗ, МТЗ, Амкадор, БелАЗ хезмәттәшлеге. Яңа эш урыннары барлыкка килә. КамАЗыгыз булса да, ике якның оешмаларына да тигез караш саклана диде Белоруссия президенты. Нас связывают очень тесные, добрые, конструктивные отношения. Рустам это хорошо знает, мы с ним давние знакомы, наверное, лет 20, если не больше. Подтверждение тому, уважаемый Рустам Галиевич, это ваш 3-й визит в Беларусь. И для нас это большая честь, и нам очень приятно вас принимать в Беларусь. Татарстан самый значимый партнер Беларуси в Приволжском федеральном округе. Каждый раз мы приезжаем в вашу прекрасную страну, получаем массу эмоций. Вот только что мы приехали с завода БелАЗ, где я понимал, что мы делаем там самосвалы грузоподъемностью 200 тонн, 250 большие. Но оказывается, здесь на БелАЗе уже выпускает самосвалы грузоподъемностью 450 тонн в мире. Такого нет. Белоруссиядә 7000 татар яши, 1000-нән артыгы Минскида. Рөстәм Миңнеханов алар белән очрашып, тормышлары белән кызыксынды. Татар теленә сусасаң шишмәгә кил. Сүз татар-башкорт мәдәни мираслы халыкара берләшмәсе турында. Аның оешканына инде 200 елдан артык. Үзебезнең милләтебез, гарәп-гадәтләребез, динебез өчен җаныбызны, тәнебезне жәлләмичә шулай эшләгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Матчина Фадилә Мирзахан кызына. Берләшмә активистларына президенттан рәхмәт хатлары тапшырдылар. Бүген Минскида 1000 татар яши. Республикада исә бу күрсәткеч 7000-нән артык. Чыннан сорасак, татарларның саны 11000-гә якын. Татарлар саны милли билге буенча беренче 10-лыкка керә. Татарларны биредә яраталар. Моның үз чыгышында Дмитрий Мезенцев та билгеләп үтте. Не всегда важно. Төрле телләрдә сөйләшсәк тә, без бер гаилә. Ватанны дошманнан саклар өчен союздаш республикалар халкы дәррәү булып күтәрелде. Белоруссиядә яшәүче 11 татар исә Советлар Союзы герое исеменә лаек булган. 15 лет прошло с тех пор, как вы посетили стройку. Белоруссия мөселманнарының төп дини үзәге Җәмигъ мәчете 2016 елда ачылган. Аны 100 ел элек төзелеп, хәзер юкка чыккан Минск таш мәчете үрнәгендә төзегәннәр. Вот такой вестибюль, главный вестибюль, музей. Светло. Люди довольны после мучений тех.
Мәчет 2000-гә кадәр мөселманны кабул итә ала. Хәзер бирдә Татарстан бүләге Коранның махсус басмасы да сакланачак. Беларусь Республикасыннан Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа гасыр каналы. Иртәгә Чаллыга Владимир Путин киләчәк, иле башлыгы КАМАЗның 50 еллыгына багышланган бәйрәм чараларында катнашыр дип көтелә. Бу быел Владимир Путинның Татарстанга 4-нче килүе. Чаллыга сәфәрләрен барласак 6 тапкыр һәм аларның барысы да КАМАЗ эшчәнлеге белән бәйле. Президент беренче йөк машинасы җыелуның 40 еллыгына багышланган чараларда да катнашкан иде. Бүгенге көндә КАМАЗда инде 2 миллион 300 мең автомобиль эшләнгән. Безусловно, судьба КАМАЗа всегда находится в центре внимания главы государства. КАМАЗ язмышы һәр вакыт ил башлыгының игътибар үзәгендә. Илнең зур сәнәгать предприятиесе белән даими кызыксына. Чираттагы визит кыска вакытлы булачак. КАМАЗда тантаналы митинг булуы көтелә. Бүген Россия Конституциясе көне шул уңайдан Татарстан президенты үз мөрәҗәгатен җиткерде. Илебезнең төп законы без Россиянең үз җирендә уртак язмыш белән берләшкән күп милләтле халкы дигән матур иштәлекле сүзләрдән башлана. Һәм Татарстан аның нигезләмәләрен элекке рәвештә гамәлгә ашырып килә. Төп кануныбызның гаять олы әһәмиятен тирәнтен аңлап, киләчәктә дә аңа нигезләнеп бердәм рәвештә алга баруыбыз дәвам итәр дип ышанам. Сезгә чын йөрәктән бәхет, уңышлар һәм иминлек телим диелә Рөстәм Миннеханов котлавында. Бүген Россия Конституциясе көнендә республика районнарыннан җыелган 100дән артык бала квест уены узды. Барысы да олимпиадаларда җиңүчеләр, яшьләр сайлау кагыйдәләре, тарих һәм җәмгыятькә кагылышлы сорауларга җавап бирә. Биремнәрне үти алганнарын Шулпан Касыймов тыңлады. Либо Д, либо Б. Есения Вәлиева җәмгыятьтәге бөтен яңалыклар белән танышып барырга тырыша. Киләчәктә үзен дәүләт эше белән бәйләргә ниятли. Һәр кешегә мөһим белергә безнең Россия турында, сайлаулар турында. Минем өчен дә ул бик мөһим. Голубой вагон символизирует СССР. Сынау уен рәвешендә генә үткәрелсә дә катнашучыларга белем дә өсти. Барлыгы 16 тукталыш. Биредә агитация плакатлары ясыйлар. Катнашучылар үзләренең фантазияләренә таянып, сайлау кампаниясен әзерләнә. Сайлау сүзен төрле телләрдә язабыз, чөнки без лингвистика белән мавыгабыз. Киләсе тукталыш таныш йөзләр дип атала. Биредә укучылар ил тарихында мөһим роль уйнаган шәхесләрне белергә тиеш. Моның өчен аларга 5 минут вакыт бирелә. Бу бирим катнашучыларга иң җиңеле булып тоела, чөнки сәясәтчеләрне алар бик яхшы белә. Все очень интересно, задания не такие уж и сложные. Биремнәрнең барысына да диярлек тигәл җавап бирергә кирәк. Шулай да оештыручылар иҗатка да урын калдыра, сәяси сүзләрдән шигырь юллары төзиләр. На выборы с семьей пойдем. России счастье принесем. Безнең инде башлы балалар икәнен белеп, иң авыр сорауларын бирделәр. Они должны знать уже. Укучылар мәктәптән үк җәмгыятьтәге эшчәнлек закон нигезендә гамәлгә ашырыла икәнен белеп үсәргә тиеш. Бу уен беренче тапкыр гына оештырылса да дәвамлы булачак. Уенда катнашу һәм белемнәрен ныгыту егет-кызларга һөнәр сайлауда да ярдәм булыр ди оештыручылар. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Россия Конституциясе көненә туры китереп, бүген Олы Кайбышта социалистик хезмәт геройларына бюстлар ачылды. Бу районда алар 8 кеше, беренче сыннарны әле 4 ел элек куялар. Кайбышта Алия Хайретдинова булып кайтты. Менә бу җыртта ул яшәде, менә бу тыр тактасын без куйдык. Кайбыш районы Ябалак авылында Аграфена Сергеева төсен иске генә йорт саклый. Өенә сукмак өзелми. Социалистик хезмәт герое Аграфена Сергеева бик җиңүгә дә өлеш кертә. Зенитче булып Польша һәм Украинаны азат итүдә катнаша ул. Аграфена Тимофеевна мин үзем беләдерем, бик ачык хатыны ул, бик эшчән хатыны. Но безнең арадан китеп барды ул. Объявляю открытыми. Бүген аңа һәм тагын 3 хезмәт героена Олы Кайбыш авылында бюстлар ачылды. Күбесенең инде туганнарын да табып булмый. Килгәннәре аларга тыныч тормыш өчен рәхмәт укый. Была добрая, хорошая. Апам бик ачык күңелле эшчән кеше иде. Кичкенә чакта мине гел тәмле конфетлар белән сыйлаганы әле дә истә. Алтын медаль иясе авылдашыбыз Әбрар Борханов. Яшьләргә үрнәк алырлык. Әбрар Борханов сугыш елларында Казан авиация заводында моторист булып эшли. Авыл халкының хезмәтендә онытмаганнар ат караучы Герман Ионовның күкрәгендә Татарстан йолдызы. 30 еллар башында Татарстан АССР хөкүмәте карар чыгара. Үзебезнең республика масштабында социалистик төзелеш герое дигән исем булдырырга. Социалистик хезмәт герое йолдызы Раис Захидуллин күкрәгендә дә ялтырап тора. Ул Кировдан бусын төзи һәм беренчеләрдән булып автопоездлар үзләштерүне кертә. Шуның белән хезмәт җитештерүчәнлеге дә ныгырта.
Татарстанда 156 социалистик хезмәт геройы бар. Шуларның 8-і Кайбыш районыннан. 2015 елда оларга беренче 4 бюст куела. Эшне җирле скульптор Вячеслав Носов башкарып чыга. Кайбыш районыннан Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Конкурсны отуыныттык, йортка кайчан кирип булачак, ана капиталын куллану, займ килешүү мәсьәләләре, шундый сораулар бүген Татарстан халкы дәүләт торак фонды җитәкчесенә мөрәҗәгать итте. Барлык özүрләрне социаль шилтер аша туры эфирда юлыйлар, онлайн җавап талалар. Аралашуда яңгыраган фикерләр турында Гөлнас Сайфетдинова. Это прямой эфир с исполнительным директором Государственного жилищного фонда при президенте Республики Татарстан Маратом Зариповым. Трансляцияның беренче секундларынан ук сораулар ява. Торак фонды җитәкчесе Марат Зариповның тәүге тапкыр шулай онлайн режимда аралашуы бу. Почему мало строите жилья в Высокой горе, спрашивает подписчица под ником «Жизнь поет». Это касается, в принципе, всех пригородных районов города Казани. Это и Высокая гора, это и Пестрецы. Значит, отсутствие земельных участков. Сорауларны бөтен республикадан социаль ипотекада катнашучылар юллый торакка бәя, яңа шартлар, яшьләр өчен программа, ана капиталы һәм займ мәсьәләсе. Инвалид бала тәрбияләүчеләргә нинди ташлама бар? Ипотека программасында кабаттан катнашу мөмкинме дип тә сорыйлар. При наличии нуждаемости жилищной площади и отсутствие долгов по ранее полученным ипотечным, допустим, кредитам, по нашим позаймам, да, я считаю, что вполне возможно, почему нет. Ничего, наверное, нового мы не услышали, действительно. Без бәлки яңалык ишетмәгәнбездер дә. Борчыган сорауларны белеп торабыз, алар буенча көн саен эшлибез. Халык кызыксына, битараф түгел, үз мәнфәгатьләрен кайгырта. Без аларның сорауларына җавап бирергә тиеш. Торак фондында мондай аралашуны даими итәргә ниятлиләр. В соцсетях действительно люди активно задают вопросы. Социаль шилтәрләрдә халык актив. Без аларга җавап бирергә тырышабыз. Шушындый аралашу ысулы да борчыган мәсьәләләргә тиз арада ачыклык кертү мөмкинлеге бирә. До конца года оба дома будут сданы и заселены. Республикада быел төзелеш буенча программа 95%-ка үтәлгән, калган объектларны ел ахырына кадәр кулланышка тапшырырга тиешләр. Гөлнас Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Техник хатамы әллә инде искергәнме? Бүген дәүләт сайтларының эшләмәве нәрсә белән аңлатыла? Тулырак реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Безнең ишек алды дип аталган президент программасы нинди булачак? Үзенчәлекләрен ел ахырында игълан итәргә җыйналар. Тротуарлар, юллар, балалар мәйданнары, гомумән ишек алдында нинди эшләр башкарылачак? Булар хакында Рөстәм Миннеханов катнашында махсус матбугат очрашуында төгәл мәгълүмат җиткереләчәк. Бүгенге төзүче һәм подрядчы оешмалар белән сөйләшүләр тәмамлану алдында. Татарстанда кыш башлангач 5 балыкчы батып үлгән. Узган елга караганда бу 2 кешегә күбрәк. Көннәр җылы тора, шуңа боз юка. Кат-кат әйтеп тә киңәшкә колак салмаучы һәм гомерләрен куркыныч астына куючы балыкчылар үзен курбан итә. Иминне киңәшләрен яңадан Руслан Хөснетдинов искә төшерер. Кыш-кышка охшап килмиделәр, әйтик, узган ел инде бу вакытта без 9-нчы каты балыкчылар курыкмыйча кармак салса, бу ел бу бөтенләй мөмкин түгел, чөнки инде 2 атна көннәр җылы тора, шунлыктан без канунлыгы бик тә юка. Ләкин күпләрнең бозның җебеп көпшәкләнүе куркытмый, быел гына 5 кеше балыкка алданып боз астына китә. Бәхеткә 9 кешене коткарып калалар. Кичә Алексеевскида 62 яшьлек Ират балыкка китә һәм кайтмый. Туганнары коткаручыларга шалтырата, соңра Иратның шәхси әйберләрен, паспортын табалар. Берничә сәгатьтән водолазлар аның үлек гәүдәсен 10 метр тирәнлектән чыгара. Поступил сигнал от оперативного дежурного. Бу Казанның Кировдан без янда булган фаҗига, монда безнең калынлыгы 3 сантиметрдан артмый, су тирәнлеге 6 метрга җитә. Кеше батканны күргәч, башка балыкчылар хәбәр итә, су астыннан китүченең тартмасы гына калган. Резин итеге калкып чыга, коткаручылар соңрак үлек гәүдәсен таба. Наиболее опасные места. Иң куркыныч урыннарның берсе Киров районыннан чыга торган күпер. Анда хәзер бөтенләй боз юк. Агым аеруча көчле. Гомерләрен куркыныч астыннан куеп безгә чыгучыларда коткару жилеты, бау һәм кесә телефоны булырга тиеш. Үзең генә балыкка бармаска һич югы бу турда туганнарга җиткерү кирәк. 7 сантиметрдан да кимрәк калынлыктагы бозга керүчеләрне штраф көтә. Ущерб, штраф. Кызганыч күпләрне штрафлар да куркытмый. Нигәдер алар ялган бозга ышанып керәләр. Иң яхшысы балыкка температура 10 градустан да төшмичә бармаска, боз канлыгы артуы да салкыннарга бәйле. Моның өчен көннәр суытып, бер атна вакыт узарга тиеш. Руслан Хөснетдинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бассейнга йөрер өчен медицина белешмәсе алу мәҗбүриме, юкмы? Россиядә әлеге мәсьәләдә үзгәреш булырга мөмкин. Декабрь башында Роспотребнадзор югары судта табиб белешмәсенең мәҗбүри булмавын исбатлады. Моннан тыш, ул әле кулланучының хукукын да буза диләр. Йөзәргә йөрүчеләрнең моңа карата фикере нинди? Илдар Сафиуллин дәвам итә.
Роза ханым билне урттырганнан соң бассейнга язылган спорт корылмасына килгәнче ул медицин тикшерүне уза һәм сәламәт булу турында белешмә алган. Бу тәртип шулай булырга тиеш ди. Наверное, все-таки. Барыбер куркыныштыр миңа калса, кем нәрсә белән чирли билгеле түгел бит, ә болай һич югы белешмә була. Роспотребнадзор белешмә кирәкми дип ышандыра. Санитар нормалар һәм бассейнга суны әзерләгәндә билгеле таләпләр бар. Алар үтәлсә, бернинди гөмбәчекләр һәм вируста куркыныч түгел диләр. Бу хакта югары судта да җиткерделәр. Тик халыкны бу шатландырмый. Мне кажется, белешмә булырга тиеш, бу минем фикер. Элек-электән шулай бит. Балалар кичкенә чакта да белешмә ала идек. Мы вот взрослые со справкой. Без олылар һәрчак белешмә алабыз, башкаларга да үзебезгә дә ышанычлы булсын. Хочется. Мин белешмә алуга каршы, чөнки төрле кәгазьләр җыя-җыя бассейнда йөзү теләге юкка чыга, артык мәшәкатьле. Ничек кенә булмасын, бассейнда әле элеккеге кагыйдәләр гамәлдә, документ кабул итмәскә дигән фәрман бирелмәгән. Моннан тыш белешмә сорау өчен башка сәбәпләр дә бар. Есть категория. Ярә торган авырулар, куркыныч чирләр бар. Шуңа күрә белешмәсез кешеләрне бассейнга кертү башкалар сәламәтлегенә зыянлы булуы бар. Гөмбә һәм кычытыну кебек тән авыруларын бассейнда йоктырырга мөмкин ди табиблар. Суга кергәндә аяк һәм баш киемнәр турында онытмаска кирәк. При посещении в бассейне. Кызганычка каршы бассейнда кайбер чирләрне ияртү куркынычы бар. Тән, тырнак авырулары сөял йоктырырга мөмкин. Яңа кагыйдәләр гамәлгә керсә, 12 яшьтән улыраклар бассейнга табиб белешмәсеннән башка керә алачак, ә балаларга медицин документы булу мәҗбүри. Шаллы телевидение белән берлектә Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Динчеләр вә түрәләр. Религиозного также воспитания, в том числе и на уровне школ. Не надо бояться, друзья. Дини патриотик тәрбияне динчеләр һәм түрәләр ничек югары уку йортларына кертергә җыена. Айза Шаймардан. ТНВ каналы Яңа ел кичен әзерли. Яңа ел килеп җитүе инде якынлашу сизелсен диеп. ТНВ һәм эстрада йолдызларын Айгөл Бәдретдинова күзәтте. Мәктәп белән югары уку йортлары белем генә түгел, рухи тәрбия дә бирергә тиеш. Бу эшне ничек көчәйтергә? Бүген Россия прокуратурасы университетының Казан филиалында шул турыда түгәрәк өстәлдә сөйләшү узды. Татарстан хөкүмәте башлыгы Алексей Песошин, дин әһелләре, студентлар фикер алыштылар. Анда яңгыраган фикерләрне Айза Шаймарданов та тыңлады. Дини патриотик тәрбия турындагы түгәрәк өстәлнең Россия прокуратурасына караучы Казан юридик институтында узу үзенә күрә бер символик мәгънәгә ия. Әлеге очрашуга кануннар белән эш итүчеләр җыелды. Динчеләр исә үзләренең Ходай кануннары белән яши, прокурорлар һәм түрәләр дөньяви кануннар. Һәр вакыт әлеге кануннар бер-берсе белән кисешми, шуңа да сөйләшергә сүз җитәрлек. Это так называемые теперешние, в скобках ценности Европы и Америки. Однополые браки, инцест, педофилия, эвтаназия, людоедство. Атакайлар яшьләрне югалтабыз дип чаңсуга янәсе, монда көнбатыш тәэсире гаепле. Законодателям следует очень четко подумать, а нужны ли такие законы. Татарстан митрополиты мәктәпләр югары уку йортларында тәрбия бирү бетте ди. Алар өчен тәрбия ул дин. К вопросу религиозного также воспитания. Мәктәпләрдә дини тәрбия бирүдән курыкмаска кирәк. Без үзебезнең традицион дини кыйммәтләрне белсәк, башка дин вәкилләренә хөрмәт белән караячакбыз. Әгәр үз динебезне хөрмәт итмәсәк, башкаларга да шундый мөнәсәбәт булыр. Аллаһ Тәгалә безнең расулы пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа. Православ кардәшләрен мөселманнар да хуплап чыкты. Мөфти урынбасары Рөстәм Вәлиуллин сүзләренчә, яшь буыны тәрбияләү өчен иң элек урта буынга игътибар итәргә кирәк. Среднее поколение. Бүген урта буын рухи ярдәмгә мохтаҗ. Алар безнең державаның дәүләт оешмаларында эшли, уку йортларында белем бирә, икътисади тармакта хезмәт куя. Ләкин патриотик тәрбия ул дин генә түгел, республикада башка дөньяви чаралар да уза. В текущем году в целях духовно-патриотического воспитания в республике было проведено более 40 крупных мероприятий, среди которых бессмертный полк, Георгиевская ленточка, сирийский перелом, военно-патриотические игры, Зорница и Победа, поисковые экспедиции, марш памяти и вахта памяти. Инде киләсе елда Россия бөек җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәчәк бу уку йортларында өстәмә патриотик чаралар үткәрергә мөмкинлекләр тудыра диелде түгәрәк өстәлдә. Айза Шаймарданов, Хәрамҗил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татмедиа җәмгыяте коллективына бүген яңа генераль директорны тәкъдим иттеләр. Бу вазифага моңа кадәр Татар информ мәгълүмат агентлыгын җитәкләгән Шамил Садыков килде. Андрей Кузьмин исә президент аппараты җитәкчесе киңәшчесе булды. Бүген Шамил Садыковны журналистларга Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тәкъдим итте. Прошу любить и жаловать, не первый день работает. У него, наверное, все равно будет свое видение, свое понимание.
Тасырның 100 еллыгын бәйрәм итү чаралары киләсе атнадан башланачак. Бүген аларны Кремльдә игълан иттеләр. Стартны Казан Экспо күргәзмәләре үзәгендә Рөстәм Миннеханов үзе бирәчәк. Монда 800ләп кунак булуы көтелә. Муниципаль хакимият, федераль иҗтимагый һәм дәүләт эшлеклеләре чакырылу. Бу тантана киләсе ел дәвамында барачак бәйрәм чараларының башлангыч нуктасы. Халыкара вакыйгалар белән бер рәттән яңа объектларда Тасырның 100 еллыгы уңайыннан бүләк булачак. Кар юк, яңа ел кайфы бар. Аны ТНВ каналы бүләк итәчәк. Бу көннәрдә безнең канал яңа ел киче тамашасын яздыра. Танылган эстрада артистлары, юмор осталары һәм әлбәттә канал алып баручылары. 100дән артык кеше инде икенче көн камера алдында. 31 декабрь көнне барлык тамашачылар да карый алачак. Тамашаның пәрдә артына Айгөл Бәдретдинова күз салды. Камера мотор, кемдер бии, кемдер җырларга әзерләнә. Гөлдәния Хайруллина кызы белән бергә яңа елга дуэт әзерләгәннәр. Хәтта бер төсләге костюмнар да тектерәләр. Инде мен өйдә елкалар бизәп куйган идем, инде яңа ел килеп җитүе инде якынлашу сизелсен диеп. Бик күңелле, бик матур бара. Яңа ел кичендә тамашачыны моңлы тавышлары белән Вахапов фестивале лауреатлары да сөендерәчәк. Шуннан да яңа ел төнендә шикелле һәм шул вакытта дусларыбыз белән, коллегалар белән аралашканда инде күңел. Шулар мандаритлар күңелне ишне кытыклата. Тизрәк яңа ел сизелде. Алар җырлы ТНВ каналы алып баручылар кул чаба, быел яңа ел кичен ресторанда яздырга булганнар. Татар эстрадасына танылган җырчылардан тыш юмор осталары да чыгыш ясады. Мәсәлән, Данир Сабиров көлдереп кенә калмады, әле җырлап, биеп тә күрсәтте. Җырчылар, биючеләр, алып баручылар белән бергә йөзләгән катнашучы араларында яңалыклар хезмәте. Безнең журналистлар эшли дә беләләр, ялда итә беләләр. Иртәнге 7дә генә мин съемкада идем, Казан телестудиясына 60 ел тулган. Һәм монда килдем, туры мәгънәсендә бәйрәм мөхитенә чумдым. Яңа ел төне могҗизалы кич тамашачыда да шундый җылы хис уятырга телиләр. Безнең шундый бер хыял бар иде. Менә шушы үзебез үстергән яшьләрне, халык артистларын, танылган артистларны җыеп, юмор осталарын җыеп, шундый бәйрәм үткәрү турында. Барысында бергә җыя алдык аларның. Тылсымлы тантананы 31 декабрь бәйрәм кичендә ТНВ каналыннан карап булачак. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр дә, уңышлар сезгә. Бу гади генә концерт түгел, чын мәгънәсендә грандиоз тамаша. Татар эстрадасының популяр җырчылары бер сәхнәдә. Килегез, дуслар, шәп булачак. 14 декабрь Пирамида. Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Сәламәт яшәү кагыйдәләре. Азрак ашарга, күбрәк йокларга, баш миен эшләтергә, тынычлана, ял итә белергә, тәмәке тартмаска, спиртлы эчемлекләр эчмәскә, спорт белән шөгыльләнергә, саф һавада йөрергә, диспансерлаштыру узарга. С 12 по 15 декабря на Казанском ипподроме выставка-ярмарка «Халяль-калейдоскоп». Продукция «Халяль», одежда, косметика, аксессуары, восточные сладости, товары для здоровья. В автоцентре марка Nissan Тирана от 849 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Только до 31 декабря 2019 года лечение катаракты 19 900 рублей. Офтальмологическая клиника «Кузлер». Телефон в Чистополе 4 75 80. Телефон в Вятских Полянах 6 42 42. Весь декабрь. Datsun от 370 тысяч рублей. Зимняя резина и 50 тысяч на сервис в подарок. Если Datsun, то в марке 4 пятерки 3 семерки. Галамарт шокирует ценами. С 16 по 18 декабря кружка стеклянная всего 19 рублей. Ждем вас за новогодним настроением в Галамарт. Хочешь ладу по программе Трейд-ин? Пожалуй, лучший трейд-ин в автоцентре «Парус». Новогоднее чудо не ищут под елкой. Оно приходит с исполнением заветной мечты. Мечты, которую вы воплощаете вместе с компанией ТСИ. Успей купить квартиру со скидкой в ЖК «Родина» и участвуй в розыгрыше призов при покупке квартиры в ЖК «Родина» и ЖК «Радужный 2». Хочешь ладу в кредит? Пожалуй, лучшие кредиты в автоцентре «Парус». Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции.
Хочешь получить «Ладу»? За наличный расчет выгодно. Тогда тебе в автоцентр «Парус». В Новый год в новой шубе. Меняем старую шубу на новую. Шубный фестиваль на Казанской ярмарке. Только с 11 по 15 декабря. Новый год близится. Наступает год крысы по восточному календарю. А в аптеках Farmland символ года – подарок любимым покупателям. И аптеки Farmland желаем в новом году доброго здоровья и будьте счастливы. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Уникс баскетболчылары Европа Кубогының төркем этабындагы ахыргы уенда җиңелүгә дучар булды. Казанлылар әлеге очрашуны Испаниядә үткәрде. Башта паркетта тигез көрәш күзәтелсә дә, ахырга таба паркет хуҗалары өстенлекне үз кулларына алды. Кискен ярыш нәтиҗәсе паркет хуҗалары файдасына 90-га 73. Оттырганнан соң Уникс Европа күләмендәге ярышта алдагы этапка чыгуны әле гарантияләми. Баскетболчы кызларыбыз да уңышка ирешә алмады. Казанның баскетболчы кызлары да җанатарларны куандыра алмады. Ростов-Дон шәһәрендә узган очрашуда Татарстан коллективы 99-га 56 күрсәткече белән оттырды. Казанчка командасының бу сезондагы иң зур җиңелүе һәм чемпионаттагы 8-нче уңышсызлыгы. Кунаклар паркетта күп кенә мөмкинлекләрне тормышка ашыра алмый. Казанның Синтез су тубы командасы Россия чемпионатында, ил кубогында һәм чемпионнар лигасында чыгыш ясый. Бер атна эчендә безнең клуб шуларның барысында да көч сынашырга өлгерде. Әлбәттә, тыгыз график булгачтан ярыш нәтиҗәсендә дә тискәре чагылыш күренә. Ял итеп торырга вакыт юк. Казанлылар үз бассейнындагы сынаудан соң Черногорияга юл тотты. Анда Синтез бу елдагы ахыргы уенны җирле команда белән үткәрде. Бу бик катлаулы, каршылыклы ярыш иде. Без 5 мәртәбә көндәшләрнең җавап һөҗүмнәрен үткәрдек. Аннан соң аларны куып җитү ансаткана түгел. Көндәшләрнең мөмкинлекләрен дә истән чыгарырга ярамый. Алар бит Евролиганың финалында чыгыш ясаган һәм җиңгән коллектив. Олда Татарстан данын яклаучы су тубы командасы Әстерхандагы уенга җыена, аннары февраль кадәр спортчылар өчен каникул булачак. Чемпионатның икенче өлешенә әзерләнү, ял итү һәм көч-куәт туплау өчен бик кулай вакыт дигән сүз. Әлегә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsuzakmaster.ru сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта аяз һава, 7 градуска кадәр суык. Республикабызга антициклон кояшлы һәм суык һава алып килде. Температура шактый төшә, төнге сәгатьләрдә урыны белән 20 градуска кадәр җитә. Төньяк көнчыгышта көндез 7 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеевскида алмашынучан булытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Тотырыксыз һава торышы тәэсирендә юлларда бозлавы көтелә. Аеруча төнге сәгатьләрдә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аз булытлы һава, җил төньяктан талгын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз һәм кояшлы булачак, 6 градуска кадәр суык. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр көтелми. Температура -7 градус. Көндә чыккан кояшның кадере бетә ди халык әйтемнәрендә. Шуңа күрә болытлы һәм салкын көннәрдә матурлыкны күрергә бер сәбәп кенә булсын иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Фин компаниясе төзегән Green Track комплексы Совет районында саф һавада экологик яктан чиста җирдә урнашкан. Җиңү проспектыннан монда нибары 5 минут. Квартирлар 2 миллион ярымнан башлап. ЮЭТга шалтыратыгыз. Телефон 233 03 03. Чудеса случаются. Трехкомнатная квартира по цене двухкомнатной. Жилой комплекс «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233 03 03. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника. Снова направляют на операцию. Что делать? В «Доктор Ост» передовые технологии вместо скальпеля хирурга. Робот помогает грыже уйти на место. Приходите в «Доктор Ост». Убедитесь, вернуться к жизни без боли просто. Прямо сейчас запишитесь на прием в «Доктор Ост» за полцены.
Доктор Оз федераль жилтер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак, 7 градуска кадәр суык, көн яктан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Чыгарылышның спонсоры җаваплылыгы шикләнгән ЦИ җәмгыяте. 2019 елның декабрендә Родина 8-нче йорт комплексыннан 50 мең сум ташлама белән фатир сатып алып, көнкүреш техникасы отыгыз. Сюрпризлар әле моның белән генә шикләнмәгән. Төгәлрәк мәгълүмат 227-10-50 телефоны буенча. Новогоднее чудо не ищут под елкой. Оно приходит с исполнением заветной мечты. Мечты, которую вы воплощаете вместе с компанией ТСИ. Успей купить квартиру со скидкой в ЖК «Родина» и участвуй в розыгрыше призов при покупке квартиры в ЖК «Родина» и ЖК «Радужный 2».